Хайырлы кис, хаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Күгәрсен районы теле тапшырулар студия хәзерләгән сираттагы сыгарылыш иҗади төркем исеменнән һездә алып барусы Гөлсия Губайдуллина сәламләй. Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире очередной выпуск, подготовленный творческой группой Кугарчинского районного телевидения. Земля – наше богатство, говорим мы с гордостью, но умеем ли мы ее ценить? Агрономическая конференция в селе Исимово. Здесь, значит, у нас лежит овес, скакун, правда, репродукция овса. Пятая, она уже массовая. Конкурс среди педагогов дошкольного образования. Цель конкурса – выявление талантливых, обмен опыта, профессионализмом. Юные кугарчинцы приняли участие в конкурсе «Супер-пионер-2016». Мәдәният яңлыктары, район мәдәният һарайында хәйрия концерты, Әлмәс авылынан килгән урыс килендәре. Мәкләгән яуга торган дигән химак, без гомумән хөкүмәткә властька акпарга тиеш түгел бит. Новости спорта. Волейбол на призы газет «Кугарчинские вести» и «Муратом». На днях в районе прошла агрономическая конференция, на которой обсудили насущные вопросы по предстоящему весеннему посеву и не только. По плану, в начале участники конференции проехались по сельхозпредприятиям и фермерским хозяйствам, где они воочию увидели, кто и как ведет подготовку к весенним работам. Надо заметить, что семенная база у многих хозяйств к весне готова. Техника в некоторых хозяйствах уже с сегодняшнего дня может выйти на поля. Остальные ведут последние ремонтные работы. Опытный фермер Виктор Толмачев показывает нам свой новый трактор, который он приобрел в прошлом году и не успел еще испытать в поле. Взяли в декабре, прошлый год. Пахали, да? Нет, еще не работали. Ну вот, снег толкали, так чистили везде. Вот. С Уфы своим ходом пригнали, вроде отказа ничего нет. Ага, пока. Вот, чем отличается от старых моделей? Ну, мощнее намного, движок уже 240 лошадей. Коробка-то, мосты вроде как другие Старые, пока. да? Нет, Другие, да? Потому что вот снег толкал все 4 гребут. В кабине намного тише, чем он в тех тракторах, это 150. Шумоизоляция. Шумоизоляция отличная. Или на наличные деньги, или кредит? Наличный кредит не брали, прошлый год урожай убрали и сразу вот проплатили, заказали, и вот он в декабре пришел. Итоговая и пленарная часть конференции продолжилась в отделении Исимова бывшей Зерганской МТС. Немного окунемся в историю. ОАО «Зерганская МТС» было создано в 1997 году на базе Зерганского ремонтно-технического предприятия. Первоначально МТС функционировала как предприятие, оказывающее весь комплекс агротехнических услуг. Однако задержки платежей со стороны сельхозпредприятий, существенное колебание в объемах заказов услуг вынудило переориентироваться на организацию собственной базы производства сельхозпродукции. Одним из отделений ОАО «Зерганская МТС», специализированных на сельхозпроизводстве, являлось отделение Исимова, расположенное в Кугарчинском районе. В прошлом году Зерганская МТС самоликвидировалась, так как ее объявили банкротом. Теперь это предприятие со всей технической базой и кадрами перешло в попечение совхоза «Алексеевский». Как заверил нас руководитель отделения Дамир Аитов, после ликвидации ни один работник не останется на улице, всех обеспечат работой. Также на пленарном заседании выступили представители научной среды, Гостехнадзор и специалисты по сельскому хозяйству. У нас всего в районе числится 1395 единиц техники, из них 246 единиц в агропромышленном комплексе, 961 в частном секторе, обратите внимание, и другие предприятия 188 единиц. Вот в прошлом году, значит, мы в агропромышленном комплексе процент прохождения техники вот из этой наличия было 80%. Ну, это, в принципе, неплохой результат, где-то в 20-ке мы среди 54 районов республики. И 64% в частном секторе. Но тем не менее мы, значит, оказались в общем по республике в золотой середине. Но
возможности есть. Я думаю, мы поработаем, и итоги будут лучше. В своем вступительном слове заместитель главы администрации по сельскому хозяйству Михаил Чешков заметил, что в нашем районе уровень по обеспечению технической базы очень высокий. Но из-за того, что многие хозяйства не обращают должного внимания на плодородие земли, нет высоких результатов по урожаю. Землю надо любить и удобрять вовремя. После и она отплатит вам тем же. Что в сельском хозяйстве очень много вопросов рассматривались. Но вот они буквальным образом, он проводил семинар Давлеканова и провели семинар в Гафури. Я же сказал, по 5 зонам были семинары. Вот такие конференции. Вот там Марат, я забыл фамилию, я извиняюсь, Марат, он занимается свеклой. Но он занимается свеклой как? Вот сейчас люди нам тоже, наверное, расскажут, вот уважаемые люди здесь присутствуют. У него севооборот соблюдает, 4-польная система. Вот, один раз вносит удобрение, один раз вносит удобрение под свеклу, 600-700 центнеров под свеклу, один раз вносит. В дальнейшем 3 года он туда ничего не кладет, потому что удобрения, вы же прекрасно понимаете, минеральные удобрения, они за 1 год не усваиваются. Это растягивается, это удовольствие на 3-4 года. Вот. Он получил пшеницу в этом году, после свеклы, 65 центнеров с гектара. Он получает пшеницу, ну, будем говорить, уровень Краснодарского, Ставрополья, понимаете? У нас в республике тоже мы можем получать. В целом, подводя итоги, можно сказать, что в этом году все хозяйства к предстоящей весенней посевной кампании готовы. Осталось ждать, когда растает снежный покров и откроется земля. Начальную базу знаний перед школой детям дают педагоги дошкольного образования. Они учат будущих первоклассников всему понемножку, ведь для ребенка будет нелегко сразу прийти в школу и начать учиться. На днях в течение 3 дней в селе Мраково на базе Мраковской школы искусств и детского сада «Уралочка» прошел конкурс среди педагогов дошкольного образования, в котором приняли участие более 8 участников. Победитель конкурса будет делегирован для участия в конкурсе республиканском «Педагог ДОУ» 2016 года. Цель конкурса – выявление талантливых, обмен опыта профессионализмом, также найти в себе ошибки, наметить цели на будущее в своей работе. Вот в этом году мне доверили честь находиться в составе жюри. И хочу сказать, что уровень воспитателей, музыкальных работников очень высокий. Очень высокий. Я посмотрела визитки, посмотрела открытые уроки. Сегодня они показывают мастер-класс. Я тоже думаю, что наше оправдание, оправдаются наши надежды на то, что они показали до сих пор. Сегодня вот последний этап конкурса тоже будет на высоком уровне. Такого рода конкурсы дают подспорье молодым и включают азарт в работе более опытных педагогов. Ведь порой рабочие будни надоедают, и человек начинает работать на авторежиме. А принимая участие в соревнованиях по своей профессии, работники, неважно какой сферы, получают массу эмоций и опыта в будущих начинаниях. Остается пожелать, чтобы конкурсы, касаемые разных профессий, проводились почаще. Грамотой награждается Фахретдинова Светлана Исмагиловна, музыкальный руководитель детского сада «Уралочка» села Мраково, занявший гран-при на районном профессиональном педагог дошкольной образовательной организации 2016. Вот и остались позади 3 трудных дня. Было очень тяжело, если честно говорить, но все прошло, все уже позади. Хочется спасибо большое сказать всем, кто принимал участие, всем, кто нас судил, кто с нами болел, кто за нас болел. И хочется пожелать самое главное здоровья и мира на земле. Такое мероприятие, конечно, прошло первый раз. Такое грандиозное, шикарное, очень большая подготовка. Конкурсанты были сильные, было тяжело, не скрою. Но приятное, конечно, что завершилось это мероприятие вот такими результатами. 29 марта в Центре детского творчества прошел районный конкурс «Супер Пионер-2016». В нем приняли участие пионерские организации из 9 школ района.
Пионерское движение охватило целую эпоху в истории страны и продолжает существовать и в настоящее время. Только нам мало что о нем известно. Молодое поколение зачастую просто не знает, чем занималась пионерская организация и что делает сейчас. Пионер значит первый. Он обязан хорошо учиться, быть активным в общественных делах, всегда быть первым, смелым, гордым и самоотверженным. Встань пораньше, только утро замаячит у ворот. Ты увидишь, как веселый барабанщик с барабаном вдоль по улице идет. Сегодня мы проводим районный конкурс «Суперпионер-2016». Цель нашего конкурса – это возрождение пионерских традиций, потому что сейчас очень много нелегальных, неформальных организаций, это ЭМО, ГОТы, многие другие. И мы хотим, чтобы наши дети чтили и помнили наши традиции, были пионерами. Для меня пионер, я считаю, тот, кто помогает взрослым, помогает пенсионерам, всем окружающим, ведет здоровый образ жизни. Вот в нашей школе есть пионерская организация. Мы проводим тимурскую работу, мы ходим к ветеранам нашим, мы помогаем нашим учителям, нашим маленьким детям из начальных классов. Мы стараемся везде участвовать во всех конкурсах. Мы занимаемся суперпионером не только в нашей школе, но мы также помогаем нашим бабушкам и дедушкам. Этот называется у нас «Современный Тимуровец». Также у нас есть совет старшеклассников, где является Алсу Абдрахман у нас президентом, где помогает младшим ученикам. Также старший совет ей помогает в этом участвовать, помогает нам проводить мероприятия, а также наши участницы в этом конкурсе. По итогам конкурса первое место заняла Хандошка Елизавета, ученица Воскресенской средней школы. Второе место у Тухватуллиной Валерии, ученицы школы номер 1 села Мраково. Третье место поделили Абдрахимова Алсу, Башкирская гимназия села Мраково, и Сачкова Елизавета, школа села Максютова. В номинации «Лучший знаток истории» победил Кутлумбетов Денислам, ученик 6 класса Юмагузинской средней школы номер 1. Социальная направленность Ахметова Резида, ученица Инаульской общеобразовательной школы. За сохранение традиции Насырова Регина, ученица Таваканской средней школы. За творчество Алимгулова Регина, ученица Юмагузинской средней школы номер 2. За артистизм Макеева Анастасия, ученица Волосновской общеобразовательной школы. Мәдәният яңлыктарына күсәбез. Бүген район мәдәният һарайында хәйрия концерты булып узды. Концерттың оештыручылары менән әңгәмәне без узган тапшыруда күрәткәйнек инде. Концертка килгәндә ул бернисә өлештән торды. Тәү башлап килгән кунактар файла оештырылган күргәзмәләрне карап уздылар. Ошында ук үзеңә охшаган әйберне хатып та алып була ине. Кием халымы, төрле бидәүстәр, аш-һыу ризыктары һәр өстәле төрлесә тулландырган. 2 яшь балага Гөлфия Аккубәкова һәм Билал Байгускаровка ярдәм кулы һуҙыу ниәтенән оештырылган концертта йырҙар, бейеүҙәр, йылы һүҙҙәр яңғыраны. Моны без гаиләнең кеше кине улыбызга шунда бәлә инде, безнең өчен трагедия. Былтыр 15 ел август айында шунан бирле инде без район больницаһына, район администрация, авыл советы администрация бөтә кешеләргә ярдәм кулын тойдык. Тоябыз да, рәхмәт бөтәһенә дә. Оларда инде бөтәһендә бәлә казалар урап үтһен, халык бирһен. Безнең әле улыбыз ул больница лечениеле, Аллага шөкер, алга китеш бар. Моны әле кичә генә алып кайттым. 20 көн лечение үттеләр. Моны әле 10 көн яткасны тагы апарабыз инде. Үтәгезгә дә рәхмәт. Авыллык исән авыру галәмәт бирмәһен уларның семьяларына береннән. Шул инде мин әйтәм. Изге теләктәр белән һугарылган хәйрия акциялары туктап калмаһын. Кешеләр бер-беренә ярдәм итмәһә, уларга берәү дә ярдәм итмәс. Бер һүз белән әйткәндә, бөтәһе лә Алла Тәгалә кулында дип, кул каушырып утырыр вакыттар үтте. Агынайҙарҙың ойошмаларының актив эшләүе, гомумән йәмәғәт проблемалары белән йәшәүе, йыр көлкө белән генә булмай бит, алар күбрәк социаль проблемаларның өстендә эшләйләр. Шулай булғас күмәкләгән яуға торган дигән һымак, без гомумән хөкүмәткә, властька гына ҡарарға тейеш түгел бит. Һәрберебеҙ
үдебедің гаиләлә, авылда, республикала туган проблемаларды гомумән бергәләп хәл итәргә тиешбез дип уйлыйм. Мәдәният яңылыктарына тагы бер сара өстәлде. Ул да булһа кисә Мурак мәдәният йортында булып узган спектакль тамашаһы. Ауыл мәдәният йортына спектакль алып келдик. Рус килендәре дип аталган. Ну, комедия инде. Шул мин инде бер әбей ролен башкарам. Осында килмәс Фатима тауга сырайсма. Ул писатыңды күтәреп тә картайып тормыйсың мин хәлем шатында. Кызлар егетләр ролен башкара ул. Хәмисә булды. Шаба баша. Будеш. Баша. Мында демак ираттар хатын-кыздарды Хатын-кыз ир ролен, аның сценарий эшләнгән. И так сидишь, кушаешь. И так до обеда целую кастрюлю съедаешь. ауыр берилме, әби рөлүнүн башкарып. Ауыр дип май бик еңелдән дә булмады инде. Ну, генә бер барып тормыш битенде ул. Үзебезнең театр түмәрәге астык битендә былтыр наклап эшләнгәндә театр елына арнап уңышларына эшләп киләбез. Актерлардан сыйпайланыгыз, авыл халкы, ябай авыл халкы уйнай бит. Ябай авыл халкы Рәҗәп агай совхозда эшләйн, пенсияга чыгып киткәндә эшләп тора. Айгөл Мәхмүтова хәзер Маракта яшәй, тоже барыбер Ташламаныбыз, Гөлшенбаева Гүзия авылда битендә килене, Кыскилдина Гөлнара, Альфира Табуна библиотекала битендә. Мулла, һәм Бурка Илбус ролен башкаручысы Гөлшат Илембаева. Әлмәс авыл клубының хәвефкәр артистлары әзерләгән урыс килендәре спектакле тамашасы күңелен яуланы тиһәк хата булмас. Шулай һәр вакытта авылдакылар йөреп, авылларда йөрһәләр бик әйбәт булыр ине. Хәвефкәр артистлар выступай итһә. Бик рәхмәт, әйбәт булды. Әлбиттә, хәвефкәр артистлар театрдагы актерлардан аерыла. Улар ябай авыл кешеләре, төрле җирдә эшләй. Буш вакытларында төрле мәдәни сараларда катнашырга өлгерәләр. Спектакль әйбәт укшаны. Молодцы кызлар. Безнең яхшы мәтәвәлне алып килһеннәр. На прошлых выходных в селе Мраково прошли соревнования по волейболу на призы газет «Кугарчинские вести» и «Мурадом». В состязаниях приняли участие более 30 команд. Игры шли в разных волейбольных площадках села Мраково, деревень Ибраева и Альмясова. По итогам спортивных сражений определились сильнейшие команды. Финалы были горячими и интригующими. Играли команды в нескольких подгруппах. После завершения игр всех финалистов наградили кубками, медалями и грамотами. Итак, по итогам всех игр определились следующие победители. Среди женских команд лидерами соревнований стали молодые мамы. Первое место им уступили умагузинские девушки из команды «Релакс». Тройку замыкает команда «Даешь молодежь». Среди сельских поселений первое место у команды Мраковского сельского поселения. Вторые — команда молодежного землячества Кугарчинского района КСЭЕК. Бронза у команды Тлеумбетовского сельсовета. Переходим к организациям. В ожесточенной борьбе вверх удержали команда администрации Кугарчинского района. По очкам им уступила команда Центральной районной больницы, они вторые. На третьем месте пьедестала команда районного отдела образования. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер игътибарыгызга һезнең хаттарыгыз буенча төзелгән музыкаль котлаулар программасын тәкъдим итәбез. Һәм зәңгәр экраннар янына тәүге котлау сәламын кабул итәргә Шәүрә Хөрмәтулла кызын чакырабыз. 5 апрель көне минең өчен иң кадерле кешем, тормышы менән исем авылынан булган, әлеге көндә Мурак авылында гомер итүсе тормыш иптәшем Шәүрә Хөрмәтулла кызы Ярмөхәмәтова 2 яшьлек гомер байрамын каршылай. Бик булдыклы, уңган,
сабыр холыклы, игелекле минең катыным. Без 6 бала тәрбияләп үстердек. Хәзер уларның һәр берсенең үз гаиләһе. Уларның изгелекләрен күреп куанып яшәйбез. Аллага шөкер. Калган гомерең һаулыкта, тынычлыкта, шатлыкта үтһен. Һин безнең өчен олы төрәк, һәр вакыт кәрәк. Юбилеең менән котлап, һиңә сәлам юллаем, һәм дә һиңә һаулык, бәхет, озын гомер теләем. Олы юбилеең менән тәбрик итеп, бәхетле картлык, тигез яшәүебезне теләп, тормыш иптәшең дип тәмамлай котлау сәламен хат авторы һәм моңлы йыр тапшыруыбызды һорай. Boyları fazuleni, onda fazlar yüzemi, onda fazlar yüzemi. Sularga yarlar taride, bizge de yarlar var idi, yüzekizgene. Sularga yarlar taride, bizge de yarlar var idi, yüzekizgene. Fazlarsız, yardımsız, tınıp durmasın indi, tınıp durmasın indi. Yaşlıkken kalmasın, yazmışıma yazılası, yarım bulgansın indi. Сираттагы тәбрик һүзен кабул итәргә зәңгәр экрандар янына Гөлфинә Әнвәр кызын чакырабыз. Бустыбай улында туып үсеп, бүгенге көндә Мурак авылында гомер итүче дөньялагы иң кадерле кешебез Гөлфинә Әнвәр кызы Курманова матур юбилеен билдәләй. 1 апрель көне уга 50 яшь тула дип ядалар был хатта. Кадерлебез әлеге көндә Мурак авылының башкорт гимназиясында башлангыч классларга белем бирә. Безгә 2 улына гомер бүләк итеп, олы тормыш юлына сыгарды. Һөйүклебезгә ошо матур көндә ныклы һаулык,
Бәхетле озын гомер, кайгы хәсрәтһез тормыш, шатлык куаныштардан гына торганы бай якты көндәр теләйбез. Киләсәктә лә тугандарыңдың, якындарыңдың кадер-хөрмәтен күреп, бәхеткә төренеп, имен тормышта яшә. Юбилейң менән тәбрикләйбез, сәламәтлек теләп, иң элек һәрбер көнең үтһене бәхет менән яшә, шатлыктарга төренеп. Якты кояш һәр сак юлдаш булһын, шатлык тоеп типһен йөрәгең, авырлыктар һине урап үтһен, кабул булһын һәрбер теләгең дип тамамлай тәбрик сүзен һезнең якындарыгыз. Тормыш иптәшегез Мидхәт, улдарыгыз Рушан, Инсаф, әсәйегез Сания. Күндә әсәй балаларым ныкыт халып өдөлөп ағынып көткәнеңде белеп вакыт табып без кайтабыз иңә ашкынып әсәкәем изләп яшь сактарын йырлай беҙгә мулы бишек ярын яшәсәй шатлыктарға күмелеп балаларым изгелеген күреп изге доғаларын оқып әсәй ак теләктәр теләп одата итәң генә бер үк йөрәгегез тейеп беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота әсәкәйем изләп яшь саҡтарын йырлай беҙгә мулы бишек ярын яшәсәй шатлыҡтарға күмелеп балаларым изгелеген күреп Йырлай беҙгә мулы бишек ярым яшәсәй шатлыктарға күмелеп балаларым изгелеген күреп әсәкәйем изләп яшь саҡтарын йырлай беҙгә яшәсәй шатлыктарға күмелеп балаларым изгелеген күреп яшәсәй шатлыктарға күмелеп балаларым изгелеген А теперь приглашаем к экрану Камелию Нигматуллину. В один из самых прекрасных дней весны, когда ярко светит солнце, на деревьях набухают почки и поют весело птицы, 31 марта родилась наша любимая доченька, внучка, сестра, сестренка, племянница Нигматуллина Камелия Ильгизовна. Самая красивая, шустрая, не по возрасту умная, послушная. Доченька,
Мы желаем тебе всегда оставаться такой веселой, жизнерадостной и, конечно же, здоровой. Первый юбилей, первая пятерка, важное событие это у ребенка. И мы с днем рождения дружно поздравляем. В счастье лишь и в радости подрастать желаем. Жизнь тебе подарит пусть 100 друзей хороших, улыбнется каждый вдруг, встреченный и прохожий, и растит из золотца, радуй нас здоровьем, каждый день пусть полон будет счастьем и любовью. С наилучшими пожеланиями папа, мама, сестренка Иделия, дедушки и бабушки, тетя Гульнац, брат Тимурик, сестра Карина. Мишка, а ты мой день рождения не проспишь? О, проснулся. Вижу, помнишь про мой день рождения. А это списочек подарков. Все то, что ты мне хочешь подарить. Помни, помни! Не забудь! Время медленно шагает, и всего один раз в год день рождения бывает, и его ребенок ждет. Он мечтательно вздыхает и тихонько напевает: с днем рождения меня, с днем рождения меня, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения меня. Редко-редко в самом деле он бывает потому, чтобы все друзья успели подготовиться к нему, чтобы подарки присмотрели, чтобы громче хором пели. Все помнят? Никто ничего не забыл? Завтра у меня день рождения! Было здорово, наверное, что друзей не сосчитать. Это ж можно ежедневно дни рождения отмечать, и друг друга поздравлять, и с друзьями распевать. С днем рождения тебя, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения, друзья. И еще с днем рождения меня, с днем рождения тебя, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения, друзья. С днем рождения, с днем рождения, с днем рождения, друзья. Мне исполнилось 5 лет. Ә хәзер зәңгәр экрандар янына тагыла Шәүрә инәй Ярмөхәмәтованы сакырабыз. Мурак авылында яшәүче кадерле әсәебез, өләсәебез Ярмөхәмәтова Шәүрә Хөрмәтулла кызын олы һәм истәлекле гомер байрамы, 2 яшьлек юбилей канлы бар күңелдән ихлас тәбрик итәбез. Авырлыктар да, кайгылар да әсәебезне урап үтмәй. Уның бала сактары авыр һугыш елдарына туры килгән. Шуга карамастан ул асык йөзле, изге күңелле, йылы хүзле, сабыр холыклы булып кала. Атайыбыз менән иңгәйең терәшеп 55 елдан артык тормыш көтәләр. Әлеге көндәрдә лә безгә балаларына олы терәк, ярдәмче, акыл хандыгы булып калалар. Кем генә килһә лә улар асык йөз менән ихлас каршы алалар. Әсәебезнең өстәлендә гел тәмле аштар, бәлештәр тулы була. Егән-янсәрдәрен үстерергә ярдәм итеп, әлеге көндәрдә лә йылы оек баштар, бияләйдәр бәйләп куандыра. Яйын бакса сәсәләр, 1 минутта буш утыраһы килмәй безнең әсәебезнең. Ошо юбилейң айканлы һиңә әсәй, олы рәхмәтебезне әйтеп, изге теләктәребезне юллайбыз. Ныклы һаулыкта, кайгы-хәсрәтһез, шатлык куаныстарга төренеп, безнең яратуыбызны тоеп, кадер-хөрмәттә безгә терәк таяныс булып, янә тән тыныслыгында атайыбыз менән бәхетле гомер ит.
Һин булганга сәйебез бәхетле, һинең менән якты көнебез, безнең менән һин дә бәхетле бул, озын гомер һиңә теләйбез. Рәхмәт һиңә сәй, озак яша, бәхет, шатлык менән гомер ит. Сәскәләргә кояш нисек кәрәк, һин дә безгә шулай кәрәк бит. Иң изге теләктәр менән кызың Ләлә, кияүең Галиян, янсәрең Илмира һәм һиянең Фидан. Килә бала булып каласың, әниемлә диеп, башларымны иеп, күзләреңә килә багасым. Әниемнең җыры, йөрәктәге моңы, ташып чыккан күңел ярыннан. Тыңлыйм хәйран калып, җаннарыма салып, исәнлегең кыйммәт барыннан. Әниемнең җыры, йөрәктәге моңы, ташып чыккан күңел ярыннан. Тыңлыйм хәйран калып, җаннарыма салып, исәнлегең кыйммәт барыннан. Күңелеңдә назлар, әйтерсеңлә язлар, сабый чакка мине кайтара. Ярдәм итеп безгә, безнең һәммәбезгә, өлгерәсең икән кай ара. Әниемнең җыры, йөрәктәге моңы, ташып чыккан күңел ярыннан. Тыңлыйм хәйран калып, җаннарыма салып, исәнлегең кыйммәт барыннан. Генәм, елмайда көлгенәм, йөзләреңнән нурлар түгелсен. Килер яшәр еллар, үтәр озын юллар, бәхет шатлыкларга күмелсен. Әниемнең җыры, йөрәктәге моңы, ташып чыккан күңел ярыннан. Тыңлыйм хәйран калып, җаннарыма салып, исәнлегең кыйммәт барыннан. Әниемнең җыры, йөрәктәге моңы, ташып чыккан күңел ярыннан. Тыңлыйм хәйран калып, җаннарыма салып, исәнлегең кыйммәт барыннан. Тыңлыйм хәйран калып, җаннарыма салып, исәнлегең кыйммәт барыннан. Исәнлегең кыйммәт барыннан. Сираттагы котлау сәламе Наил Фуат улының күркәм юбилее айканы язылган. Безнең өчен дөньядагы иң кадерле кешеләребезнең береһе Наил Фуат улы Абдрахимов 50 яшьлек юбилеен билдәләнә. Ошо айканды без уны сын йөрәктән тәбрик итәбез.
Кадерлебез, әсәйебез Розалия Рауль кызы менән иңгәйең терәшеп, 30 ел инде бергә тормыш юлынан атлайдар. Безгә 2 балаларына гомер бүләк итеп, олы тормыш юлына сыгардылар. Әле лә без уларның ярдәмын, йөрәк ялыһын тоеп яшәйбез. 50 яшьлек юбилее менән тәбрик итеп, кадерле кешебезгә без ныклы сәламәтлек, күңел көрлеге, ян тыныслыгы теләр инек. Үстергән балаларыңның изгелеген күреп, әсәйебез менән озак еллар тигез гомер итегез. Ходай еңә сәламәтлек бирһен, хызламаһын аяк кулдарың, сирде белмәй, кайгы күрмәй, яп-яш булып калһын йөрәгең, дип тамамлай котлау хатын һезнең якындарыгыз. Тормыш иптәшегез Розалия, улыгыз Артур, киленегез Әлия, кызыгыз Светлана, кияүгез Фәнүз, иян сәрдәрегез Мәхәммәд, Эвелина, Әмир, Самира, Айсар. Һәр кемдең дә ғазиз балаһы бар, Аллаһы бар, уның кесеһе. Һәр кемдең дә ғазиз әсәһе бар, атаһы бар, таяныр кешеһе. Киллер яздар, еттер ямле яйдар, кыштарда бит түгел мәңгегә. Балаларым менән бергә яшәп, аерылмаһа ине мәңгегә. Şadlıqtardı birgə bulayıq. Күңелдән nur, йөрәктәрдә saflıq, İster aşkına elle koydargan, bәхет taşıp yaşlık bulup bakıp, yaşayaksen gümər gümərgə. Oldan yalan birgə yaşav bulak, Şadlıqtardı birgə bulayıq. Oldan yalan birgə yaşav bulak, bir-birimizdən qədrini biləyik. Ağırsak da yardım itişəyik, şadlıqtardı birgə bulayıq. Ağırsak da yardım itişəyik, şadlıqtardı birgə bulayıq. Əsəydərdin gümrün teləyik, Ataydardın qadrin biləyik. Hürmetli Şəvrə inəy, Hizli юбилейгыз менән тәбрик итүселәре безнең студияга агылды. Әмма эфир вакыты кыска булу сәбәпле без уларның бөтәһен дә кабул итә алманык.
Ә хәзер һезнең игътибарыгызга юбилейгыз айканы язылган адаккы котлау сәламен укып ишеттерәбез. Мурак авылында гомер итүче иң кадерле әсәебез Шәүрә Хөрмәтулла кызы Ярмөхәмәтованы 80 яшьлек матур юбилее менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Әсәебезнең хезмәт юлы туган yerенә бәйләнгән, озак елдар намыслы хезмәте өчен Башкортстан Республикаһының атказанган хезмәткәре дигән мактаулы исемгә лаек булды. Тормышта ул киң күңелле, олы йөрәкле, сабыр холыклы, көчле рухлы кеше. 6 балага гомер бүләк итеп, тәрбия биреп, уларды кешелекле, кеселекле итеп үстерделәр. Акыллы, гадел, туган янлы әсәебезне гомер байрамы менән тәбрик итеп, иң йылы теләкләребезне yetkерәбез. Курыстай һаулык, бәхетле картлык, озын гомер, шатлыкта, куанышта балаларыңдың һәм ян-янсәрләреңдең изгелеген күреп яшәүеңне теләйбез. Һинең тормыш юлы матур тарих, күптәр өчен үлгү булырлык. Рәхмәт тибез бүген бер йөрәктән, һинең гомер безгә горурлык. Төрле сакты күргәнһеңдер әсәй, йөрәгеңдә күптер ярала, кәңәшсебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арала. Иң изге котлаулар менән кызың Фәния, киявең Дамир. Yapıkısı biline geçip güne tura Kıyık beylep ah yağlığın Eseyi beli şala misten kümer tartıp Şulda yungan eseyim bar minen Şıhılam yırlap, kapkasılarını hırlap Eseye belişindey olmaya şul Yukula yuk temeli bulmay şulda Eseye kıvık bulup olmaya şul Dağına konak bulup yüreğimde Ay hürmetler görüp dolu üstelde Eseyi belişinin temi dilderimde Ninde yırak yırak varga gittemde Şaham yırlar, kapkasılarını hırlar Eseye belişindey yumaya şul Yukula yuk temeli bulmay şulda Eseye gülük bulup bulmaya şul Belişine yen yılığın halıp Bu yılığın halıp bir elir Bəxit diley diley alğan belişləri Bedde hanudardı gidelir Şaham yırlar, kapkasılarını hırlar Eseye belişindey yumaya şul Yukula yuk temeli bulmay şulda Eseye gülük
bulur bulmayır şu. Yuqula yuq təməli bulmay şulda Əsəytüvük bulur bulmayır şu. Yuqula yuq təməli bulmay şulda Əsəytüvük bulur bulmayır şu. Зәңгәр экрандар янына Рая Кәлей кызын сакырабыз. Йер йөзенә гөрләп яз килгән мәлдә 31 март көне безнең өчен дөньялагы иң кадерле кешебез Рая Кәлей кызы Төхвәтуллина 85 яшьлек алтын юбилеен билдәләне. Һинең туган көнең безнең өчен икеләтә байрам әсәй. Һин булмаһаң без дә булмас инек. Һин тумаһаң без дә тумас инек дип язалар һезнең балаларыгыз. Матур юбилеең менән тәбрик итеп, ныклы сәламәтлек, тыныс аяк таңдар, ян тыныслыгы теләйбез. Биргән тәрбияң, йөрәк ялың өчен мең-мең рәхмәтләр әйтеп баш иябез. Рәхмәт әсәй һиңә мең-мең рәхмәт. Шат күңелдәр менән гомер ит. Йөргә кояш нисек кәрәк булһа, һин дә безгә шулай кәрәк ит. Йөрәгеңдә йыйганы яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар. Тур таңдар алып килһен һиңә бары сәламәтлек, шатлыктар дип тамамлай котлау хатын һезнең балаларыгыз, ян-янсәрдәрегез, бүлә сәрдәрегез. Әмиемнең көне бүген, бүләгем тәмле сүзем, шул сүзләрне көйгә салып, җырлармын кайтып үзем. Елмайтасым килә сине, бер кочып юатасым, шул чәчеңне карайтасым, гомерне озайтасым. Елмайтасым килә сине, бер кочып юатасым, шул чәчеңне карайтасым, гомерне озайтасым. Ушыланы җырларыма, моңлансын әйдәт күңел, хәсрәт дәрья читтән ура, син безгә юлдаш түгел. Елмайтасым килә сине, бер кочып юатасым, шул чәчеңне карайтасым, гомерне озайтасым. Елмайтасым килә сине, бер кочып юатасым, шул чәчеңне карайтасым, гомерне озайтасым. Өстәлендә йөзләгән хат, рәхмәт сүзе өзелми, туганнарым һәм дусларым бары тик бәхет тели. Елмайтасым килә сине, бер кочып юатасым, шул чәчеңне карайтасым, гомерне озайтасым. Елмайтасым килә сине, бер кочып юатасым, шул чәчеңне карайтасым, гомерне озайтасым, гомерне озайтасым. 1  Ушыланы
Беседа с родственником. Звонок поступает ночью или в рабочее время. Странный голос сообщает об аресте родственника. Сообщник представляется сотрудником правоохранительных органов и вымогает взятку. Вся эта ситуация – вымысел. Вашему родственнику ничего не угрожает. Достаточно перезвонить ему, чтобы убедиться в этом. Әлеге көндә кредит оешмаһы кулланучыларга торлак төҙөү һәм һатып алыу өсөн займдар бирә. Әсәлек капиталы менән түләү ысулдары ла каралган. Бәйләнеш өсөн телефондар 8937 836 94 34 22557. Баш кредит центр оешмаһы Һедде Морак авылы, Ленин урамы 16-нчы йорт адресы буенча тотып кала. Хөрмәтле тамашачылар, ошның менән бүгенге сыгарлышыбыз адагына ла якынлашты. Һезгә ныклы сәламәтлек, күңелле ял көндәре теләп килә, сорашкандарга тиклем хушлашабыз. Һау булыгыз. Уважаемые телезрители, на этом наш выпуск подошел к концу. Мы желаем вам приятных выходных.